Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын диярлек біз сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Казанда 9-нчы Бөтен Россия дин әһелләре форумы башланды. Быел форум Бөтен дөнья татар конгрессының чираттан тыш съезды белән үрелеп барачак, шуңа күрә уртак чараларда көтелә. 25 мең милләттәшебез яши торган данлыклы Әлмән авылына юл тотарбыз. Мәчеттең асылуы бик зур тәртип кертте безнең илгә. Ул дини тәртипкә безне күпләребезне өйрәттеләр. 90 яшын тутырган Сәйяра Фәтрахманова күпләргә үрнәк. Менә Сәйяра апай сәнгатькә мәхәббәт уятты миндә. Кешеләр белән аралашырга, уртак тел табарга өйрәтте. Без аның белән бик килешеп эшләдек. Кыштырлы авылы тарихы һәм яшәеше белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Пенсия хәзер пенсияга чикле 12 сум чыгылганда. Монда автобус йөрми, продуктага машина белән, машинага бензин дорогой. Тарихи ватан сәхифәсендә Зеланд сыны. Зеланд Казан шәһәренә нигез салыну белән булган вакыйгалар герое. Риваятләрдә элек бу урыннарда канатлы йылан яшәгән дип сөйләнелә. 19-21 июль көннәрендә республикабызда Бөтен Россия татар дин әһелләренең 9-нчы җыены уздырылачак. Бүген аның беренче көне. Казанга Россиянең төрле төбәкләреннән килгән дин әһелләре халкыбызны борчыган мәсьәләләрне хәл итү юлларын эзләячәк. Татар дөньясында ислам дине белән бәйле изге танылган урыннарны барлау һәм туристик маршрутлар булдыру, балаларга милли тәрбия, дини белем бирү өлкәсендә тупланган тәҗрибә һәм проблемалар белән уртаклашу. Буларның барысы да форумның секциялар темасы. Толырак киләсе видео язмада. Милли тормыш һәм дин 9-нчы Бөтен Россия дин әһелләре форумында быел 1000нән артык делегат катнаша. Алар Россиянең 70 төбәгеннән килгәннәр. Быел форум Бөтен дөнья татар конгрессының чираттан тыш съезды белән үрелеп барачак, шуңа күрә уртак чараларда көтелә. Бик ерак төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Алар арасында Сахалин өлкәсенә, Хабаровск крае, Приморье крае, Еврей автоном өлкәсе, Магадан өлкәләреннән киләләр. Һәм беренче тапкыр катнашучы төбәкләребез дә бар. Ул да булса Ненец автоном өлкәсе һәм Дагыстан республикаларыннан киләләр. Елдан-ел катнашучылар саны һәм килүче төбәкләр саны да арта бара. Мин килдем Красноярский крайдан, Пирский райондан, Юкшурма авылындан. Мин шунда имам булып эшлим. Мондый форумларның, җыелышларның әһәмияте бик зур. Мондый җыелышлар бик кирәк. Без монда очрашабыз. Без мондан көтәбез бернинди яңгылыклар, ниндидер үзгәрешләр. Алдагы көннәр күрсәтер нәрсә булган. Үзгәрешләр кирәк. Без Киров өлкәсе, Малмыз районы, Татар Кумбашы авылыннан. Татар Кумбашында борынгы гомергә эшләп килгән ике мәчет манаралары сакланып калды, мәчет эшләп. Бу көндә Киров өлкәсендә бердән-бер авыл ике мәчете дә үзенең эшчәнлеген алып барган мәчет. Безнең максат гамәлләребез нияткә карап дигән, ниятләребез бик изге. Быел президентыбыз тарафынан Шихабеддин Мәрҗани елы дип игълан ителде. Бөек мәгърифәтченең мирасы форум кысаларында да аерым игътибарга лаек. Бөек мәгърифәтче, дин әһеле, фикер иясе танылган галим Шихабеддин Мәрҗаниның тууына 200 ел уңайнан үткәрелә торган чаралар исәбендә тора менә безнең бу шушы форум һәм дискуссион мәйданчыкларында Шихабеддин Мәрҗаниның изеннән башлап югалмабыз дигән шигар астында уза. Һәм аның бик фикер иясе, аның шундый сүзләре бар. Диндә эш әйбер юк, ләкин алар динне дә, милләтне дә саклый. Ул милли тел, милли кием һәм милли гореф-гадәт. Менә шушы сүзләр, шушы шигар астында безнең дискуссион мәйданчыклар уздырыла һәм инде әлбәттә ул безнең бүгенге көндә татар дин әһелләренең татар телен саклау өлкәсендә
ул җома вәгазьләре генә түгел, дини вазгыятьне тәкъдиматны халыкка аңлаткан вакытта, шушы үзебезнең ана телебездә, татар телендә аңлату мәсьәләсе дә, ул укыту мәсьәләсе дә безнең һәрбер төбәкләрдә, мәчетләр, мәхәлләләр каршысында менә шушы татар теле курсларын укыту мәсьәләсе дә күтәреләчәк. Һәр делегатка без мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин исеменнән махсус бүләк әзерләдек. Димәк, бу папкаларга безнең татар теле дәреслеге керә. Ул махсус мәчет курслары өчен, анда йөрүчеләр өчен төзелгән һәм быел гына чыгарылган дәреслек әле. Аннан соң ислам һәм татар дөньясы концепциясе чыгарылды. Һәм шулай ук Хозур нәшриятында чыгып килгән Шура журналының 21 саны, әле яңа гына номерыбыз. Мондый форумга мен 3-нче кабат киләм. Бұл форумның шул кадәрле көчле, шул кадәрле гыйлем алып, үзебезгә алда көннәрдә эшебездә тәҗрибәләр җыеп кайтабыз. Мин үзем күп еллар мәктәп директоры булып эшләдем. Мәктәптә һәм балалар белән эшләү өчен балаларга дини белем бирү темасын бүгенге форумда күтәреп чыгам. Бик каты борчыган мәсьәләләр безнең монда татар теле мәктәпләребездә укытмау, чөнки телне өйрәтмәсәләр, ул халыкның, милләтнең киләчәге юк дип әйтергә була. Шушы ислам татар дөньясының опытлары, тәҗрибәләр белән танышып, аны үзебезгә кайтып өйрәтү. Татар гаиләсе дин белән бергә булганда гына, ислам дине белән бергә булганда гына, татар гаиләсе үзенең матурлыгын, еллар буе килгән, гасырлар буе килгән матурлыгын, үзенең затлылыгын саклап кала. Менә шундый мөмкинчелек булганга шатланып килдем. Илебездә шундый ислам диненә карата шундый якты мөмкинчелек бар хәзер. Ислам дине күтәрелә, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Цель минеке күргем килен инде шул воспитание була монда. Нидә образованиеларны монда бирәләр бик яхшы. Безнеке татар имамнарын күрергә, аңгарга ничкалар исламны монда таратайлар халыкка. Күргә шуны бик әйбәт була безгә. Форум кысаларында татар дөньясына бәйле секциялар оештырылачак. 20 июль көне пленар утырыш планлаштырыла. Инде 21 июль көне форум катнашучылары һәм кунаклары Изге Болгар җыенында катнашачак. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктырту тапшыруыбызның төп бурычы. Татарлар тапшыруы бөтен дөнья татарларын берләштерүче бер символга әверелде. Күптән түгел Курган өлкәсендә булып кайттык. Биредә 25 мең милләттәшебез яши. Әлмән данлыклы татар авылларының берсе. Биредә әле газ кермәгән, әмма сала халкы зарланырга күнекмәгән. Җирле мөселманнар яңа мәчет булдыру нияте белән яши. Курган өлкәсеннән хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Синең белән бер мәрҗәнгә тезелгән бит милләтем. Танкачев, шагыйрь Юлаев, Кырмаши, шагыйрь Макс Гатау күтәрделәр шөһрәтең. Әлмән авылына 1586 елда нигез салынган дилә тарих битләрендә. 16 гасырда күчереп язылган иң борынгы кулъязма Коръән дә Әлмән авылында табылган. Татар каллиграфларыннан танылган зат Габделнасыр бине Сабит бине Сәфәргали әл-Эшкини әл-Әлмәнидә биредә туган. Бу авылда милләтебезнең танылган шәхесләре аталы уллы Ибраһим һәм Фазыл Танкачевлар яшәгән. Элек Әлмәндә зур татар мәктәбе булган, татарча газета чыгарылган, фольклор ансамбльләре эшләп торган. Кызганыч, аларның хәзер берсе дә юк. Революциягә хәтле Әлмәндә 2 мәчет һәм 300 шәкерт укыган зур мәдрәсә булган. Танылган дин галиме, милли сәясәтче Габдрәшит Ибраһимов та Себердән килеп Әлмән мәдрәсәсендә 4 ел белем алган. Озак еллар Әлмән халкы мәчетсез яшәгән. 1995 елда Аллаһ йорты ачылуы көтеп алынган вакыйгага әйләнә. Ул Әлмән авылына яңа сулыш эрдерә. Мәчеттің асылуы бик зур тәртип кертте безнең илгә. Ул дини тәртипкә безне күпләребезне өйрәттеләр. Балаларны укытыр өчен өйдән өйгә йөргән вакытларыбыз да булды. Йөреп халык үзгәрде. Динне соңгы вакытны аңлап, Алла Тәгаләнең юлына төштеләр.
Әлбәттә, беренче вакытларны халыкны җыю авыр булды диләр. Жомга намазын укыр өчен 4 ир кеше кирәк, самый иң кемендә. Безнең дә тәүге вакытларны 3-4 кеше булып жомга итеп укыдык. Соңына хәзерге Аллага шөкер, Алла Тәгалә үзенең еңеллеген бирә. Хәзерге вакытны барысы да яшьләр йөри башладылар. Бүген дин әһелләре яңа, барлык уңайлыклары булган зур мәчет турында хыяллана. Аллаһның ризалыгында bütün җәмәгать белән, bütün халыклар белән сөйләшеп нитеп, менә бу иске мәчетебез 95 елда декабрь аенда гына бирелгән мәчетебез. Менә шуннан бирле булай тик күрсегенә ремонт итеп ясап ятабыз. Мәчетне иске бина урынында ачкан булганнар, шунлыктан ул гел төзекләндерүне сорый. Кайчак халык та күп килә, кысынкы була ди дин әһелләре. Шунысы игътибарга лаек. Әлмән авылында җомга намазына хатын-кызлар да килә икән. Бездә хатын-кызлар да килә, менә ирләр аерым комнатта, инде бүлмәдә утырабыз, аерым утырабыз хатын-кызлар. Нидә Корбан бәйрәмнәрендә, Ураза бәйрәмнәрендә йөрибез. Менә монда бөтә җыелышабыз, утырабыз. Шулай нидә бәйрәмнәрдә бөтә халык күңелле булып китә. Урысса. Әйе, Әлмән авылында да дин туган телне саклауга үз өлешен керткән. Алдагы сәфәрләребездә бу саланың яңа мәчетен күрергә насыйп булсын. Лейсен Вафина, татарлар, Әлмән авылы, Курган өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. 90 яшын тутырган Сәйяра Фәтрахманова күпләргә үрнәк. Менә Сәйяра апай сәнгатькә мәхәббәт уятты миндә. Кешеләр белән аралашырга, уртак тел табарга өйрәтте. Без аның белән бик килешеп эшләдек. Кыштырлы авылы тарихы һәм яшәеше белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Пенсияга чикле 12 сум чыгылганда. Монда автобус йөрмәй, продуктага машина белән, машинага бензин дорогой. Тарихи ватан сәхифәсендә Зеланд сыны. Зеланд Казан шәһәренә нигез салыну белән булган вакыйгалар герое. Риваятләрдә элек бу урыннарда канатлы йылан яшәгән дип сөйләнелә. Милләтебезнең тырыш, сәләтле ул кызларын барлаганда Гади татар авылында 40 ел Орча районы Иске Ашыт мәдәният йортында эшләп, үз авылының, районының, республикабызның зур ихтирамын, хөрмәтен яулаган ак яулыклы Сәйяра Гыйбадулла кызы турында искә алмау мөмкин түгел. Бөтен көчен, сәләтен мәдәният өлкәсенә биргән талант иясе ул. Яшы 90-да булса да, йөрәге көч дәрт белән тулы. Сәнгатькә багышланган гомер иясе белән хәбәрчебез Алия Садыйкова таныштыра. Фәтрахманова Сәйяра Гыйбадулла кызы 1928 елның 15 июлендә Орча районы Иске Ашыт авылында туа. Сугыш башланганда аңа 13 яшь була. Яшүсмер чагында тормышның күп авырлыкларына түзәргә туры килә аңа. 45-тә бетсә дә сугыш, аның зыкымы кыенлыклы бик озак елларга узата барды. Безнең ашарыбызга да булмады, ишәребезгә дә булмады, киенеребезгә дә бер нәрсә дә булмады. Марлылардан касинки яулык ясап, матурлысын өчен. Әйе, матурлыкка, гүзәллеккә омтыла ул. Чөнки сәнгать якын аңа. Сәйяра ханымның бу сыйфатларын җирле совет рәисе дә күрми калмый. Авыл клубын җитәкләргә чакыра. 1949 елдан ул мәдәни тормышта кайный башлый. Сугыштан соң авыр елларда авылдашларының рухи дөньясын байыту, аларны эшкә илһамландыруны төп бурыч итеп куя Сәйяра Фәтрахманова. Клуб бик начар, иске мәчеттән генә салган, җагарга да кайтмый, утын да кайтмый, тәрәзәләр такта белән печән белән кадакланган, түшәмнәрдә без, булар минап керләр клубка. Тышкы якта бер шак саламы, карлыбызны җагарга ул җанмый.
Шулай итеп кирдек, эчәргә дигән сулар каткан, жарылган, менә шундый клубта, ой, булмас, Әхмәтхан абый, мин эшли алмам, монда бердә юк бит, бердә ни юк. Эскәмияләрнең бер аягы бар, ике аягы юк. Сәхнәләрдә бер юк. Тик йөрәге көч, дәрт белән тулы, омтылышы зур. Эшенә мәхәббәте көчле була кызның. Ничә көннәр үткәч микән, Зәмилә дигән бер пәрдәлек театр өйрәндек инде без. Әнем минем дигән җегетем булып уйнады. Мин үзем кыз булып уйнадым инде. Аты башка ниләр юк. Кеше күп түгел. Яшьләр бар үзе, ул вакытта Аллага шөкер, яшьләр бик күп иде. Фермада, трактор паркында да яшьләр иде. Аннан мәктәпкә кирип китәрем, мәктәптә дә яшьләр иде. Аларга керәдерем, алар белән уртак турда булып чыгып, аннан клубка әйләнеп кайта торган идем. Шулай итеп без шул театрны өйрәндек тә, хәзер декорацияларны biz sahne артыннан бүгенәсе юк җирдән эчкә ташыйбыз. Шул клубта театр куябыз. Дүшәмдәге бәзләр тамак төшәләр аларның эшләренә. Шулай булса да кайтып та китмәделәр. Карап бетерәләр. Дүшәмдәге бәзләр бетәләр кыйлып халык килгәч. Авыл клубын ул вакыттагы мөмкинчелекләрдән чыгып тәртипкә китерәләр. Театр коллективы оеша. Артистлар да үзләренеке. Кышның салкын буранлы көннәрендә дә 3 атка төялеп спектакль белән күрше авылларга бара торган булганнар. Сәйрә ханым мәдәният тормышы белән генә шикләнеп калмый. Ул ындыр табагында төнге сменаларда да эшләп колхозга булыша. Ул елларда күрсәткән тырышлыкларын күкрәк билгеләре, күп санлы рәхмәт хатлары, диплом, медальләр испатлый. Районыбыз өчен, илебез өчен, республика өчен иткән хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт. Исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта, тагын озын гомердә яшәргә. 5 елдан да киләм Алла бирсә. Сөйләшү шушы. Ох, яулыклы 90 яшьлек Сәйрә ханымның авыл клубына салган сукмагы әле бүген дә өзелмәй. Сәхнә тарта аны. Кайчандыр бергә иң куеп эшләгән хезмәткәрләре өчен дә көтеп алынган кунагыл бирде. Эшкә кергән вакытта 44 ел эшләрмен дип башымда да юк иде. Менә Сәйрә апай сәнгатькә мәхәббәт уятты миндә. Кешеләр белән аралашырга, уртак тел табарга өйрәтте. Без аның белән бик килешеп эшләдек. Ире Рафаэль белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Сәнгатькә булган мәхәббәтен ул балаларының күңелләренә дә орлык итеп сала. Аның кече улы Фердинанд Фәтхи татар милләтенең лаеклы вәкиле, Татарстан Республикасының халык артисты. Әни һәр вакытта да мине һәр чыгышымны карап тора. Менә булай итмә, тегеләй итмә, бу киемеңне киймә. Әлдә театр белән яши. Менә алмаган вакытларда концерт спектакльләргә аның эше пуша. Мин кайбер вакытны китәсем була, ашыгып әйтә алмыйм. Ул барган кешеләргә шалтыратып, менә бу театр ничек булды, ничек уйнадылар, бөтен нәрсәне сорашып, халык ничек булды дип менә шулай итеп яши. Мин әнием белән бик горурланам. Минем бөтен яшәешем, тормышым, бөтен киләчәгем әнием. Миңа байлык та кирәкми, алтыннар да кирәкми, машиналар да кирәкми, только әнием исән. Данның төбе хөрмәт, хөрмәтнең төбе хезмәт диләр халыкта. Кеше үз хезмәтен намус белән башкарган икән, ул һәр төрле зурлауга лаек. 90 яшын ваклаучы Сәйрә ханым татар милләте тарихында үз юлын, үз сукмагын ярган шәхес. Олия Садыкова, Татарлар, Иске Ашыт авылы, Арча районы. Дәвам итәбез. Авыллар тел мәдәниятебез учагы. Яшәсен, яшәрсен иде татар авыллары дип телисе генә килеп тора. Чөнки күбесенең хәле аяныч. Узган тапшыруларыбызда Төмән өлкәсендә урнашкан бай тарихлы Кыштырлы авылы хакында сөйли башлаган идек инде. Бүген дә таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Имам вәгазьне туган телгә хөрмәт йөзеннән һәр чак татар телендә алып бара. Халык аның барлык башлангычларын куәтләп тора. Минем абый имам он начал, без аны инде поддержали, бөтен кеше чем мог, кто техника, кто немножко акца биреп. Хәзер тәйрибез хотим еще до конца до ума довести. Кеше подтягивает, Аллаға шүкір. Ошо мәчетне кем построить помог, и безнең авыл, по-моему, шуннан соң возродился, име? Мәчет ул дуга кылу урыны гына түгел. Бүген дә монда төрле мәсьәләләр буенча фикер алышалар. Мисал өчен,
зиратны тәртипкә китереп, манара корып бетерү мәсьәләсе. Газа нет, каждый начальник обещает нам газ. Каждый год, каждый новый начальник с этого начинает с газа. Дров выделяет 30 километров от нашей деревни. 4 пенсионера, на чем они могут этот лес заготовить, на чем привезти? Питьевой воды нету, скважины не работают. Вот никто скважины, никто не протокол воды никто не делает. Мы не знаем, какую мы воду пьем. Якындагы кибеткә җәяүләп 4 километр барасы. Хастахана район үзәгендә 9 километр яраклыкта урнашкан. Авылга автобуслар йөрми. Майджан Лотфулина авылның иң өлкән кешесе. Авыру аяклары аңа авылда гына йөрергә мөмкинлек бирә. Хастаханәгә барыр өчен такси чакырта. Пенсиясе кечкенә, әмма башка чарасы юк. Шуның белән нитәм, чакыртам таксистларны Багандинкада, шестеркада. Шуннан инде анда автобусный автовокзал та бар. Төмәнгә барырга була, госпитальдә ятып чыгам. Кыштырлыда яшәүчеләрнең барысының да диярлек үз хуҗалыклары бар. Ильяс Әминовның йорты элекеге авыл клубы урынында тора. Ә хәзерге бакча җирендә кайчандыр теплицалар булган. Менә монда минем сарайда кроликлар белән заниматься итәм. Үзебезгә ите алабыз. Үзләре өчен генә йорт хайваннарын асрыйлар. Авылда тормыш авыр булуга карамастан сату белән шөгыльләнмиләр. Пенсия маленькая, пенсиядан пенсияга чикле 12 сум. Чугында. Монда автобус йөрми, продуктага машина белән, машинага бензин дорогой. Авырлыклар булса да Ильяс Аминовның туган җиреннән шәһәргә күченеп китәсе килми. Авылда калу теләген аның яшендә булган авылдашлары да уртаклаша. Ягъмут Латыпов 2 елга якын авылда яши. Кыштырлыда аның әти-әнисе туып үскән. Каз, тавык, тәкә үгезләрне экологик яктан чиста ризык белән тукланыр өчен тота. Никакой городка да бармаем. Рагат, тем более хәзер магазин ачып куйдылар. 3 ел элек Кыштырлыда Бөек Ватан сугышында катнашкан кешеләргә һәйкәл дә куйганнар. Сугыш елларында ватанны якларга бу авылдан 100гә якын кеше киткән. 44 год, апрель. Переправа через Днепр, высота. Старший лейтенант Юнус Рахимович защищал переправу эту со своей батареей. 4 орудия. Подбили 6 тигров, его батарея. Ну и батарея, естественно, погибла вся. И он погиб в этом бою. Награжден за этот бой орденом Красного Знамени. Ата-аналары артыннан Кыштырлыга балалары да кайта. Яшь буын вәкилләре авылда зур йортлар төзиләр. Алабута баскан җирләр күп әле, ләкин авылда яшәүчеләр саны елдан-ел арта бара. София Хайруллина, Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Төмән өлкәсе. Казаныбыз тарихи урыннарга, истәлекле биналарга бик бай. Хәзер сез моңа үзегез дә инанырсыз. Игътибарыгызга Тарихи Ватан сәхифәсе. Әждаһа Зеланд сыны Казан Кремле янында Кремль метро станциясенә керү юлында урнашкан. Һәйкәл 2003 елда Казан каласының 1000 еллыгы уңаеннан реклама компанияләренең берсе тарафыннан бүләк итеп бирелә. 2011 елда реконструкцияләнә. Скульпторы Марат Губайдуллин. Соры төстәге сын бронзадан куелган. Зеланд татар әкиятләре, легендалары, риваятләре аша яхшы таныш мифологик җан иясе. Әждаһа символы хәзинә табар өчен үтәргә тиешле ниндидер сынау узу, шул ук вакытта үлемсезлек, бәрәкәт, гыйлем истәү, кодрәт, акыл, көч-куәт һәм бакыйлык төшенчәләре белән бәйле. Зеланд Казан шәһәренә нигез салыну белән булган вакыйгалар герое. Риваятләрдә элек бу урыннарда канатлы йылан яшәгән дип сөйләнелә.
Һәйкәлдән тыш Зеланд тош кигезелгән әждаһа Казан шәһәре туграсында урнаштырылган рәсми символда. Бу фантастик җаниясе Казанның рәсми туграсы итеп 2004 елны кабул ителә. Ул элек Россия империясе вакытында Казан губерниясенең рәсми туграсы булып 145 ел буе кулланылган. Икенче версия буенча бу символ 1730 елдан башлап ук рәсми тугра булган дип күрсәтелә. Совет хакимияте урнашкач, шәһәр һәм өлкәләргә рәсми тугралар куллану тыелган. Бүгенгә менә шулар. Тиздән кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.